Turdan tur efirde sana mindən selam tapşırıq özü üçün devam etdi. Şu yaptı studiyamızda sizge en motor tileklerimizin, izgi tileklerimizin gına yollayız. Sizge çıran studiyamızın konağı Tataristan'ın xalq artisti Rim İbrahimova. Onun bilen birge sizden kelip ilişken xatlarını okuyuz, tanıyız. Sizden kelip ilişken şol turatularını eğindelim. Teleşo için telefon numaralarımızına tam bir kat sizge düşürəm. Telekom ham telesa telem abonentleri 81-74 sanların jiyip şol turatalar bizge. Eğer deydikse telefonlarına şol turatolası iken o işarafta baştan o 723 numaran jiyğız. Ondan soň bek iktibar bilen LMT operatörünü tanlagandan soň 16-16 tamgasına basıda jitdi. Hem siz sıradan bir efirde motor tileklerinizni jitkire olasız. Barşa yoqınlarınızga şuşa yoqti motor jeygi kindi. Rim hanım, әле бит өзегезнең işigizge kelsek, şuşa medeniyet sanat dünyasında кайнауның тагын bir ягы әле конкурсларда, төрледән-төрле бәйгеләрдә катнашу һәм менә шушында катнашкан яшьләргә һәрвакыт хәйр хаклы мөнәсәбәт итәсез. Татар моңы конкурсы. Иң истә калганнарның берсе шәхсән минем өчен, чөнки жюридагыларны һәрберсен бик игътибар белән күзәтеп утырырга яратам. Ни өчен дигәндә, йөзләрендә Фиднат абый Сәләховның да һәрвакыт шулай борчылып утыра яшьләр өчен сез күтәреп менә ничектер илһамландырып кына җибәрергә торасыз яшьләрне. Менә шушындый конкурсларда булган яшьләрне карау, сынау сезнең үзегезгә нәрсә бирә менә шу конкурсларда катнашу? Ул шул минем эшләгән бүтән сәнгатьтә эшләгән эшләрнең бер ягына инде ул теге аерым алып жюридә катнашуны аерым алып булмый. Бүтәнсе бер Казанда кайнау инде шул. Әгәр инде теге жюриларга чакыралар икән, мин бик рәхәтләнеп барам, чөнки үземнең кирәклеген тоюда бик җанга рәхәт. Теге борчылып утыру борчыласың инде, чөнки теге институтта да укыткач балаларны беләсең инде теге алар ич борчылалар экзаменнарда бигрәк тә инде шундый конкурсларда, зур конкурсларда борчылалар. Алар өчен теге куркып утырасың менә монда дөрес алсаң иде, сул өчен дөрес алсаң иде, нотасын дөрес алсаң иде дип үзеңнең укышларың шикелле. Аналарча байлыкты белән дип әйтсәк дөресрәк булыр бу очракта. Беләсең бит инде ул теге конкурсларда катнашучыннан бик күңел ничектер тынычлык каты ни булырга кирәк. Каты күңелле дип әйтеп булмый, менә ничектер нервларың нык булырга тиеш. Бүтән кеше долай түгел бит. Кайбер кешеннән дә теге бер дә гомер буе сахнада эшләгән, гомер буе конкурста катнашкан шикелле генә чыгып ни, кайберләрнең алай булып чыкмый. Шулар өчен борчылып өзің кушылып җырлыйсың килеп утырасың. Андан соң бит әле менә төрле уку йортларында, мәктәпләрдә очрашуларында онытып бетермисез. Туган якларыгызга да Аллага шөкер бик еш кайтып торасыз. Бигрәк тә менә шушы туган яклардагы очрашулар күңелгә якындыр. Туган якта очрашулар булып тора. Шунда да әле менә мин теге атнадагына кайтып килдем. Безнең менә мине бик шатландырды. Тарихи хәл дип саныйм мин аны, безнең авыл турында китап язды безнең авылның минем туганым да Фаил Ибрахимов. Фаил абый бик матур китап булып чыккан, бик калын, бөтен кеше турында язылган. Бөтен теге әллә качаннан алып тарихның башыннан алып язылган китап. Мин бик шатландым шуңа, рәхәтләнеп бөтен авылдашларым күреп, алар белән сөйләшеп, аралашып килдек. Бик шат менә шушы хәлгә мин шушы китап чыгуга. Мин уйлап торам инде безнең авылда тарихка кирип калды инде. Китап булгач тарихка кирелеге бар бит инде. Шишпә башыннан башлап инде бу кадәр нәшер ителгән китап инде бу яңалыгын итәчкән иде. Инде менә авылдашларыгыз да сөенеп карап утыра торгандар да сездә шушы минутларда аларга да зур сәламнәр юллыйбыз Балташ якларына. Һәм алда котлау катына күчәбез. Бу районны Ташкеше авылында яшәүче әниебез Җәләлиева Суруҗи ханга 15 июльдә 80 яшь тула. Әниебез, Ходай биргән гомереңне исәнлектә, саулыкта, җан тынычлыгы белән кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Ал гөлләргә ак теләкләр үреп, сибәр идек әни юлыңа. Яннарыңа сагынып кайтыр өчен син исән бул, бары шул гына. Әти белән матур гомер кичереп 6 бала үстердегез. Шатлык куршуларыбызны уртаклашып яшәдек. Рәхмәт барсы өчен дә. Алдагы гомереңне дә Ходай саулык биреп, безнең уңышларга сөенеп яшәргә язсын. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың. Матур тәбрикләү сүзләре. Инде безнең икенче өлешкә күчтек. Сизелмичә генә 1 сәгать узып та китте Рим ханым. Җырларыбыз бу өлештә безнең алмашына, саннар артында башка башкаручылар. Ничәнче санны ачып карыйбыз? Уйлашып. Әйдә, 6-нчына. Алтı булсын. Ортадан башлыйк әле. Ортадан башлыйк бу. Ришат Тыгъмәт белән башкаруындагы җырыбызны тыңлыйбыз.